Медицина хезмәте ветераны Мария Новокупова туган көнендә җылы котлаулар чәчәк бәйләмнәре кабул итә. 15 июньдә аңа 100 яшь тулды. Район башлыгы Владимир Путинның Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановның котлауларын җиткерде, бүләкләр тапшырды. Мария Новокупова 40 елга якын Зәй үзәк дәваханәсендә хезмәт куя. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаек акушерның исеме күпләргә таныш. Яшенә карамастан эшләгән чордагы мизгелләре әле дә хәтерендә аның. Запомнила одно дежурство, одну ночь. У меня было 8 родов. Җылы сүзләр, изге теләкләр 100 яшәр Мария Новокупова хөрмәтенә юлланды бүгенне. Автоклуб хезмәткәрләре үзләренең матур җырларын бүләк иттеләр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.